Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Без бүген Бөек Ватан сугышы ветераны Журагулов Мөхәммәт Арыслан улында кунактабыз. Мөхәммәт бабай, сугыш хатирәләрегез белән уртаклашып китсәгез иде. Сез сугыш башланганда сезгә ничә яшь иде? Миңа 15 яшь, 15 яшь кенә иде. 15 яшьтә трактор курсында укыдым. Сугыш башланганчы мин тракторный бригадаларда су ташып йөрдем. Су ташып йөргән җирдән сугыш башланды. Сугыш башланган анда барыбызга да билгеле булды. Анда объявить иттеләр сугыш башлануын. И безнең авылдан монда нитеп солдатлар уратып яттылар. Шуңардан белә белдем мин аны сугыш башланганын. Ничек һәм кайда чакырылдыгыз? Җыйдылар безне Черниковкага. Черниковкада солдатлар җыелганчы яттык. Салган, солдатлар җыелганчы яттык, үрәнеп. Шуннан соң безне төяделәр Дальний Востокка. Дальний Востокка поездга төяделәр. Полный эшелон 26 елгыларны. Шуннан соң шунда барып төштек. Барып төшкәч, андагы солдатларны безгә каршы чыктылар. Алар фронтта Сталинградка китәргә чыктылар. Безне алыштырдык карт солдатларны япон границасыннан. Япон границасына алыштырдык та, шуннан үзебез служить итәргә калдык. Оборонага тотындык. Анда оборонять итеп яттык. Мөхәммәт бабай, сез безгә яшьләргә нәрсә теләр идегез? Сезгә әйбәт итеп укырга теләр идем. Укып чыгып, матур дөнья көтәргә. Бер вакытта да сугыш күрмәсәк иде, күрмәсәгез иде. Без күргәнне. Без бик интектек сугышта. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.